Татар халкы тик мәгәгенә тел белгән, ил гизгән дип әйтмим. Әйтик, Мамадыш районының Миләшкәй балалар бакчасында сабыйлар әкиятләрне 3 телдә – рус, татар, инглиз телләрендә сөйлиләр. Без дә дәресләрнең берсендә булып, балалар белән аралашып кайттык. Соңгы 3 ел дәвамында Мамадыш районында барлык балалар бакчаларында сабыйларны инглиз теленә өйрәтәләр. Дәресләр бердәм программа буенча өлкән һәм әзерлек төркемнәрендә атнага 2 тапкыр уза. Әлеге башлангыч район башлыгы инициативасы белән үткәрелә башлый. У нас работают 4 педагога дополнительного образования. Балалар һәм яшүсмерләр йортында яшь, шулай ук тәҗрибәле белгечләр заманча программалар буенча укыта. Район бакчаларында балалар һәм яшүсмерләр йортыннан 4 өстәмә белем бирү педагогы эшли. Якынча 600 сабыйның бушлай чит тел өйрәнү мөмкинлеге бар. Мы играем, веселимся, учим новые слова. Миләшкәй балалар бакчасында инглиз телен өстәмә белем бирү педагогы Гүзәлия Зинатова алып бара. Дәресләр уен формасында уза. Балалар үзләре дә белем бирү процессында зур кызыксыну белән катнаша. Укытучының сорауларына 3 телдә – рус, татар һәм инглиз телләрендә җавап бирәләр. Elephant, tiger. Биредә балаларга белемнең база өлешен бирәләр. Соңыннан мәктәптә инглиз телен өйрәнү күпкә җиңелрәк булачак. Тел белән тирәнрәк шөгыльләнергә теләүчеләр өчен өстәмә мөмкинлекләр бар. Квантум яшьләр үзәгендә махсус түгәрәк эшли. Шул исәптән мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен дә. Шулпан Әмири, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.